Барыбызда белгәнебезчә, Наил Хөснолович Хәмидуллин соңгы 10 ел гомерен Татарстан Республикасының Татар-Башкорт милли спорт көрәше федерациясе башкарма директоры булып зур хезмәт куйган шәхес. Ул 1949 елның 2 гыйнварында Сабай районы Алан Елга авылында туа. Саба урта мәктәбен тәмамлагач, Казанның Химия технология институтын кызыл дипломга тәмамлый һәм тормыш дәверендә республиканың янгын сүндерү өлкәсендә югары урында хезмәт итә. 10 ел Татарстан Республикасы Динамо физкультура спорт җәмгыяте рәисе булып эшли. Аның хезмәтләре дәүләтебезнең күп төрле мактау билгеләре белән бәйләнгән. 2010 елның 29 ноябрендә Наил Хөснулла Хәмидуллинның 62 яшендә йөрәге тибүдән туктый. Быел аның вафатына 2 ел. Шин полковник, көрәшче, күп спорт төрләре яратучы, нык җилкәле гаилә башы, туган ягын сөюче Наил Хәмидуллинның тормышы яшьләргә үрнәк булып тора. Татар көрәше үсешенә зур өлеш керткән якташыбыз Наил Хөснолович Хәмидуллин истәлегенә 1 минут тынлык игълан итәбез. Ярышка хөрмәтле кунаклар килде. Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Хәсинҗанов Закирҗанов. Саба муниципаль районы башкарма комитет җитәкчесе урынбасары, Саба муниципаль районы башкарма комитеты аппарат җитәкчесе Марат Рашидович Каримов. Саба муниципаль районы башкарма комитетының яшьләр эшләре һәм спорт бүлеге начальнигы Ирик Рамазанович Гарипов. Наил Хөснуллович Хәмидуллинның якын туганнары һәм дуслары. Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расих Хәсинҗановичка бирелә. Хәерле икәләр, хөрмәтле туганнары, дуслары, көрәшчеләребез, тренерларыбыз, бу тантанада катнашучылар. Без инде менә традицион рәвештә 11 ел шушы көрәш бәйгесен үткәрәбез. Хөснуллович исеменә багышланган. Монда инде Хөснулловичны без бөтенебез дә беләбез, бик зур шәхес, ул үзенең тормышын шушы хәрби хезмәткә бәйләп, аннан соң шушы көрәш федерациясын җитәкләп, зур уңышларга ирешкән. Җитәкче буларак безнең истәлектә калды. Без инде әйткәнемчә Наил Хөснулловичны бик зур хөрмәт итәбез. Мен кичәнәк авыл хуҗалыгы министрлыгында булдым. Анда бит инде кергәндә безнең көрәшчеләрнең, җитәкчеләрнең, шушы федерацияне җитәкләгән кешеләрнең, гәзәләрнең портретлары тора. Шунда Наил Хөснуллович та бүгенге көндә аның кабинетына киткәндә барыбер да ниндидер уяндырулар, хатирәләр искә килмичә. Беренчедән инде монда килгән командаларга бик зур рәхмәтләрне әйтәсем килә. Бөтенегез дә үнеш команда диләр миңа. Матур гына җыелып килгәнсез. Инде ул сезгә, кайчыбызларыгызга монда катнашучыларга беренче мәртәбә катнашалар, кайчыбызларыгыз инде катнашканыгыз да бардыр. Үзегезгә бер этәргеч булып торыр. Сынашырсыз. Инде теләгебез шул, травмасыз, матур гына иттереп, матур көрәшләр күрсәтерсез дип ышанып калам. Инде абыйга 12 ел булды. Нарком булганына 11 тапкыр шундый зурлап, шушындый матур ярышлар уздыралар. Мин әйтәсем килә инде җитәкчеләргә, киләчәктә дә онытмыйча шундый искә алуны уздыралар дип, һәм бик зур рәхмәтемне җиткерәсем килә. Иң беренче чиратта абыйның иптәше Камәрия апайны ул звонитта кайта алмый минем исемнән рәхмәт сүзләрен җиткерә күрде. Аны җиткерәм сезгә. Көрәшчеләргә инде телим, иңгәмичә матур чиста көрәш күрсәтерләр дип, барыгызга да уңышлар, исән-сау булыйк.
Matır yaşayın. Jidiga dur, Mamadir chegirdi foydasini yashashga bilan kurashuvchi. Upor. Aktiv yashil. Ayda, unga qora kerak shuni. Yotqan eding. Aynar uchun. Tutamiz yashil bilan kurashishga. Ya, kerak. Belirli bir bağlı pozisyon ham avtomat ravishda kuzatuv. Ikkinchi texnik boldan so'ng Amro kerak. ikkini yakka oldi bit boltash. 2-ga 1 itabi bilan Boltasdan Garifovich Elmas yengib oldi. Jidiga oldi esa Siz to'g'rilashtirib kerak. belirli aktiv, yashil aktiv O'zim atrofida. ishladi. Ko'lamga chaqirilib, Teleshadan Habib 2 sekund qoldi, esa Jidiga oldi. Ko'pmaradan Ibragimov Yusuf. Siz to'g'rilab kerak. Habibulin Rayat Qirdosulgi bilan Ibragimov Yusuf yashil. Olib berami. Vaqt. So'ngra esa Jidiga oldi, bir keyingi kurashda Jidiga oldi esa bilan jangga oladi. Zinnurov Mamadir. Kontrol, Jidiga bilan. Bitirma, biyma. Bırak, Habib bize. Orqasiga yaqinlashib yashash o'tirishini ko'rsatib Çüymesen bu mu dedim, ben çüymesen bu mu? Çüy! Shistashini yog'li O'shadan Yusuf Inson hamon birinchi o'rinda qolgan Ibragim Musa ikkinchi o'rinda. Boshqa oyoqqa tushdi bu. Yusuf. Ay Yusuf. Boşa, Habib ata! Değerli biz bir vaqtda Ibragim Musaqa. İşte şu aytalar. Uy bilek işleriyoruz. Oşukma bana. Siz siketledik oşukma, yüzüğünü kırdı. Oşukma, yüzüğünü kırdı, tuş oskara. Düş, sakınma. Bayağında dur öyle. Oşukma, sulayı bekle. Nasıl oşukasın, olalım mı? Ostan kirek iş yaptı, Ostandıra. Bitti. Oşukma. Bu yakına kadar. Nasıl iyice? Evet, hatırlıyor. Bırakıyor. Gülşah. Düzlerle bekle geçin. Gülşah. Ostandıra. Düşüyor. Dile. Kız. Korktu, yatayım üstüne. Vaqt maydimiz bilarmiz. Kimin de? Kim? Normal video. İzine gerek işte. Boş olmayın bırak. Koş bizim tarafta. Vay malaca takdir. Bırakıyor yashash o'tirishini. İçeride. Sırf bilesin. Ayağıma. Bizim umaya kalma. Umaya bile oldu koşaldı. Rıbavdin yaqinlashib o'tirishini. Bizim umaya bile koşaldı. Kiseti bir avtomatik ravishda. Bak bile da. Oo yeter oldu. Orqaga tirziqib o'tirishini. Güzel. Umaya bile koşaldı. Dirsek yanına atladı. Qizilsini o'tirishini ikkinchi seti var. Rıbavdin yaqinlashib o'tirishini. İşle. Yakkarın çattırın. Hoş bir kere bak. Dik durup durun inde. To'xtatamiz. Shistashini yog'li bizdan O'shadan Yusuf Inson hamon birinchi o'rinda qolgan ikkinchi o'rinda.
Bir bal verirler. Şakir Murat'la. 2'ye 1 ise. Bırak yapalım. Bırak yapalım. Olsun görüşürüz. Mustafa bitti bizim. Düşen de yok. Yaşasıyla konuşalım. Bilgiler düşen. Şereflik bırakın, şereflik tutarlar. Üçüncü kisede verirler. Şakir Murat'la Jünyalı Varna Fatyan. Kabul bir üçüncü kalan.